Сәлам, дуслар. Бүгін біздің Бәләбек қаласы башқұрт гимназия интернатында зор байрам. Атайдарға, ағайдарға, егеттерге һәм дә безгә багышланган. 23 февраль. Илде һаклаусылар көне. Егетләребез безнең ярышка әзер. Әзерме? Мин һәр вакыт әзер. Әйдә китеп барып китәйек. Туган илде хаклау ул изге бурыч. Байрамыбыз бик шәп башланып китте. Яугыр кунактарыбыз бу сарала жюри әгъзалары булып һайланылды. Безнең гимназия егетләре өчен еңел булмаган һынаудар әзерләнелде. Бер-беренә терәк булып команда белән ярыша беләләрме? Кем тизрәк киенә, кул көрәшендә кем көчлерәк, отжимание, аркан тарту кук ярышларында егетләр таң калдырды. Калашников автоматын тизрәк кыру һәм хуту ярышында ла гимназия егетләре бик шәп булып сыктылар. Жюри әгъзалары үз багаларын куйгансы, гимназия кызлары һәм егетләре музыкаль сыгыш яһаланулар. Үз эшен яхшы белгән жюри әгъзалары бу сарала дөрес багаларын куеп, еңүче командаларын билгеләнделәр. Бөтә командалар арасында Шаймуратовлар командаһы беренчелекте яуланы. Афариндар, бик шәп байрам килеп сыкты. Бөтә ир-егетләр байрам менән ихлас күңелдән котлайбыз. Күк йөзе һәр сак аяз булсын. Алайда, еңгәлегезгә шат булыгыз. Әйе, бездә беренче урын. Чөнки Бүгінгі байрамыбыз азағына да якынлашты. Егетләр, байрам менән сезне. Бәләбек қаласы башқұрт гимназия интернаты бал көтті нүкте ТВ студиясы. Камил Султанов һәм Максим Клиниченко. Талтау хәбәр өчен.